var ki bu gönlüm bir rüzgarın önünde durmadan sürüklenir sarı bir yaprak gibi. Kah ona yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Bir türlü bu ayrılık bitmiyor, ah bitmiyor. Bu süper umarta kötülüklerindendir. Ve bu bütün umartalar. Mında. Evet, göremiyor akırısı. Mında. Ne tigi zengerler. Tiginde de on var hele. Güçlep duralar. Ağaçlarda. Bugün erten bağlaşadım indi. Konak yurtunda o şunday koyu. Ama şunday koңғырт қызыл түстейді. Ну, бик koyuydu. Сумала кыбык. O şunday тәмлейді. Миңа Хуҗабика biraz биреп тә җибәрде. Күчтәнечкә. Һәм ул әйтә. Менә шундай иң яхшы бал диде. Аңламыйча. Һәм балны мондагы, ну, күп очракта шулай агач кайрыларыннан да җыялар. Бездә дә шулай инде, просто бездә ничектер бал кортларының башка продуктларына китә. Аңламыйча. Нәкъ турыдан туры балга түгел. Анда прополисларына күп очракта. Анда прям балда куелу өстәп тора. Улар умарталыкларны айырып куйганнар шундый ташлардан, кичкенә тәбәнәк кенә юллар өйүп инде. Ничек ул кәҗәләр йөгерә. Ничек буталып бетмидер аларның умарталары. Умарта кортлары, бал кортлары. Мин кичкенә вакытта әтидән сорыйдым, ничек син таныйсың үзеңнең бал кортларын? Ул әйтә. Мин безнекеләрнең колакларын кистем ди. Аларның колаклары юк диде. Юлдан гына бер кәҗәгә сәлам биргәнем шукындырды бер эт мине. Тегендә умартачылыкларда бар икән зур тукымлы эт. Мин беләм аны тешләп үзә торган икәнен. Белмим тукымын. Кытны алды күргән идем. Башта карыйм, кыймасы бар икән моның. Фух, мен әйтәм, кыймасы бар. Шуннан карыйм аның ишеге ачык. Орттан чапты минем үрә. Да. Әмма мин беләм куркынычсыз кагыйдәләрен орт белән чигенергә кирәк. Ун каты кычкырырга аңа. Ну, кет. Эшләшәдем. Һәм калды. Иң зур сынаулар шундый бакчаларда. Чөнки анда карта нормально эшләми, нормально ясалмаган, ничектер дөрес түгел. Күрсәткән җирләр һәм тапканчы менә бу. Ниһаять, менә бу тамгаларны шундый чәнечкеле куаклар арасыннан үтәргә кирәк. Алар ярты нәрсәне йолкып калалар рюкзактагы. Һәм алар бөтен җирдә просто неприятно. Hey dingiz! Bu işsiz birgə şunday motor. Şuşa. Sıyıq sıra, sıyıq yeşil һәм sıyıq zəngər. Красота.
ағачлар буйлап барабыз. Осқа таба төшәбез әкренләп. Пока аркылыга. Ой, буйга. Мин дәрескә соңга калган, шуңа ашыгам. Менә өстәвенә миңа бер шөпшә бәйләнә. Рәхмәт шөкере. Ярар. Аллага тапшырдык. Бүген шундый субханалла көн булды. Бу шундый матур. Мин тиен күрдем. Әле генә мин туктаган идем. Юлда очраган бер кафега дәрес үткәрер өчен. Аны бик озак көттем мин. Һәм картада чөнки бер нәрсә юк. Һәм ул менә прям килеп төртелгәч очрады. Һәм андагы кешеләр, анда бер гаилә иде инде, 3 буын. Кичкенә балалар бар иде. Аларның исләре китте инде миңа. Юлчы булгач. Укулеле да уйнадык бергә. Мине сыйладылар башта кахва белән, аннары чәй белән. Бик озак тордым анда. Ничектер бик матур көн булды. Чыгып киттем иртән иртүк. Бардым озак. Башта бер ара киеренкелек булып алган иде, чөнки мин дәрескә өлгермим дип уйладым. Аннан соң тау буйлап йөгердем дә. Тәге өлгердем. Һәм дәрестә дә шундый җылы ихлас сөйләшү килеп чыкты. Һәм ничектер бөтен нәрсә шулай киеренкелеген салып атты кебек. Инде таудан ук мин аны күргән идем, төшкәнче үк. Шундый дөнья ләззәтләнә шикелле. Илмаясы гына килә. Шундый матур. İyisini. Mati. Benim ayakta oturdu. Abi hayırlı işler. Минем бүген күремнең беренче көне. Ул даже курыкты кебек, чөнки гадәттә кебек үлеп авыртмады. Ну, бераз шулай. Карарбыз, ничек барабызмы икән бүген. Сиздерә үзен.
Keyif yok büyük. Yılıysı kere, koytası kere. Tünle büyük koytası keldi. Bu tünle ben tağın anladım. Okşay yok ekanında. Hem nihayet men bugün жайын табып алыштырттым акчаны. Хәзер миндә ал бар. Аллага шөкер. Күңел тынычланып китте. Карыйбыз инде. Киләсе минем бурчу нәрсә булыр икән. Зур бер теләгем хәзер ул кибеткә барып җитү, каяндыр кибет килеп чыгуы, һәм аннан ипи алу, тәм-томнар алу. Шундый күптән кибет күрмәдем уже, почти. Бер атнадыр кебек. Бүген минем 8нче көн. Беренче тапкыр шушындый краннан су алдым. Ничектер башта ихтыяҗ юк иде, мин башка урыннардан табайым. Приятно. Чөнки бик ишәсе килә бүген. Хәл бик күп түгел. Ничек бик урынлы булды. Төркиядә тагын су бик йомшак. Минем чәчләр рәхәтләнәләр инде аннан. Рәхмәт укып туя алмыйлар. Ялтырап, йомшак булып. Мин бүген мухлую. Юлдан барам, сукмактан түгел. Чөнки авырыйм бераз. Һәм хәл юк. Һәм гомумән, кичә моңсу булды бик. Һәм уже кайтасы килә башлады. Әмма нидер бетмәгән кебек. Мин әлбәттә бу сукмакны бу юлы тәмамларга уйламыйм. Әмма ниндидер вакыйга яки белмим, ниндидер юл мине әле көтә кебек. Шуңа күрә мин бик ашыкмаска уйладым. Тем более, ничектер үземне шактый социальный жануар дип тойдым бу юлы. Бик кыргыйлыкта яшәдем. Мин төндә диярлек кешеләр арасында кундым. Һәм миңа һәрвакыт интернет кирәк иде. Чөнки менә шушы ниндидер ялгыз буласы килмәү барлыкка килгән минемчә кешеләргә мохтаҗлык. Һәм минем бераз ялгызлыкта калып та аласым килә. Чөнки все-таки иң башында бу сәяхәт шундый аскеза буларак башланган иде. Һәм миңа кирәкле нәрсә шушы рухи очрашулар, рухи итүләр. Шунда сорыйсым килеп барды. Бу ниндидер поселок, бакчачылар поселогы ахырсы, чөнки шушындай теплицалар монда бүтән җирдә. Һәм аларның бакчаларында анар җимешләр үсә. Мин көтеп бардым, кеше очратканны, һәм дә бер кеше очрамый. Сорар өчен инде миңа да үзеп бирүләр. Һәм
Бровы ишраты отырып тұрайды. Аны үзіп берді. Ничек рахат, наверное. Шынды өтіп барған юлшыға. Өзіңнің оғашыңнан. Шынды зор жемеш үзіп бере алу. Рахат бістейді. Наверное, тілер едім. Шынды мүмкінлігім болған. Вот шундай залда шығыш жасар едіңіз ме? Мен жасар едім кілік. Мына комфортно тыйламын да. Тік білмеймін мұнда нендей түр шығышлар болғандыр. Бәлки олар тұрмыш үшін қорқыныш болғаннан-dır. Докладываю. Мен кибетке кірдім. Онда көңіліме ошаған нәрселерді жеп шықтым. Һәм бұрауы мені илтіп қойды. Қоядыр қадар. Қысқасы мен 1-2 сағат, бәлки 3 сағат yolumны қысқарттым шулай. Рахат. Біраздан құяш бойында. Бек қызық қойда нешек еқлармын. Дидір хайырлы орын туры келсін еді. Но әлігі менің дидір ұлы юлдан бара шағын. Шынды жемерек. Сізні менің ең яратқан ризығым білін таныштырырға вақыт жеттім Түркиядағы. Бұл чиковта. Шынды лавашқа тірілген. Дидір қотнашма, йормалы, бұрышлы, помидорлы ақырысы. Һәм бірінде үлән білән. Бұл ескерткіш тәмле.